Исәнбісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина олға таба койбер темалар турында қысқаша. Навигатор яхт клубы янындағы пляжда нәрселер барлыққа келешек. Йорбуы паркын реконструкциялау дәвам ите. Шәһәр урамнары һәм парклары тағы да қорқынышсыз булачак. Чаллыда кыргый һәм йортсыз хайваннарга прививка ясый башладылар. Навигаторы яхт клубы янындағы пляжда нәрселер барлыққа келешек. Чаллы халқына прибрежный паркын реконструкциялауның икенче чираты проектын тәкъдим иттеләр. Исегезгә төшерәбез, нәкъ менә бу территория җәмәгать киңлекләрен формалаштыру буенча сораштыруда күбрәк тавыш җыйдым. Архитекторларны башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов һәм безнең төшерү төркеме тыңлады. Эшләрнең беренче этабы 2022 елда ук башланган. Ул вакытта паркка көрү урыннары һәм функциональ мәйданчыклар төзекләндерелә. Балалар зонасы, этләр йөрү мәйданчыгы, экологик маршрут. Икенче чиратта Кама яры территориясын һәм көрү өлешеннән Табиев яр буена кадәр каты өслекле җәяүләр юлын булдыру планлаштырыла. Большой кольцевой маршрут, 5-километровый, который пройдет через весь парк и соединит уже существующие дорожки. Это та, которая у нас прямо перед нами, велосипедная, которая поворачивает налево, и велосипедная и пешеходная дорожка с набережной Табеева. В этом году у нас появится связь, которая будет соединять эти дороги и беспрерывно будет позволять гулять по твердому покрытию для тех, у кого есть сложности с передвижением, или для тех, кто передвигается на роликах, на самокатах и так далее. Йорбуы паркын реконструкциялауның икенче чираты презентациясы вакытында архитекторлар нәкъ менә навигатор яхт клубы районындагы пляжда нәрсәләр пәйда булачагын сөйләделәр. Презентацияләнгән карарларны быел көзгә гамәлгә ашырырга вәгъдә итәләр. Нам важно было оставить эту спортивную функцию, но при этом сделать ее безопасной и комфортной. Поэтому очень важным инфраструктурным объектом здесь на берегу является многофункциональный павильон, в котором будет располагаться точка охраны, медпункт и бесплатные туалеты. Ярбуы шәһәрнең мөһим өлеше дип уртаклашты башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов. Парк шактый зур һәм аны үзгәртү 3 этапта барачак. 31 мая завершилось голосование, парк Прибрежный в третий раз занял первое место. Это говорит о том, что он очень важен для наших жителей. Здесь и спортсмены, здесь и дети, здесь и взрослые, которые приходят подышать воздухом. Соответственно, надо уже думать, что делать и дальше. Үзгәрешләрне Чаллы халкы да бәяли алды. Я очень рада, что наш парк преобразуется в лучшее место отдыха наших горожан. Добавили бы еще вот таких же побольше конструкций, потому что детей много. Даже вот сегодня вы видите, что места уже не хватает. Но то, что вот реконструировали, и то, что там поставили такие места для пользования людей, это очень отличная такая идея. Тем более здесь такой аромат, вы сами чувствуете. Радует. Шулай ук Ярбуы паркындагы күлдә үз сәгатен көтә, тиздән белгечләр сулыкны чистарта башлаячак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда кыргый һәм йортсыз хайваннарга прививка ясыйлар. Тик вакцинация ит белән туенучы хайваннар өчен генә каралган. Прививка ясау өчен ветеринария табибларына аларны күрергә дә кирәкми. Белгечләр, мәсәлән, төлкеләр барлыкка килә алган урында котыру авыруына каршы капсулалы брикетлар калдыралар. Тулырак безнең материалда. Казаннан алып кайттык брикет. Бу кыргый хайваннарга котыру чыкмасын өчен бирелә безгә. Ветеринария хезмәткәрләре шәһәрдән читтә, урманнарда, предприятиеләр янындагы урыннарда кыргый һәм йортсыз хайваннар өчен махсус брикетлар урнаштыралар. Алар ит ашаучылар өчен мондый ризык урнаштырылачак урыннарны алдан билгелиләр. Безнең шәһәргә 4000 доза бирелде. Ветеринария объединениегә бушка. Бүген без менә шуны инде урыннарына куябыз. Кая безнең кыргый хайваннар инде килеп чыгарга мөмкин. Бу төлкеләр инде в основном. Бүген безнең шәһәрдә 2 бригада эшли. Берсе Елабуга и Чаллы границасында эшлиләр. Икенче бригада без эшлибез инде Тукай, Меделя границасында. Ветеринария табиблары котыру авыруына каршы вакцина брикетларын урнаштыру өчен җиңел истә кала торган урыннарны сайлыйлар. Мәсәлән, эскәмиядән ерак түгел урын ауган агач яннары. Булай эшләү мөһим, чөнки 10 көннән соң белгечләр хайваннарның бу ризыкны ашаганнарын яки ашамаганнарын тикшерергә кирәк. Калганнары исә утилләштереләчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар.
Камчатка байлыклары яна яр шаллыдам. Ерак көнчыгышның кыйммәтле балыкларын һәм шын улдыкны шаллы халкы Грин сәүдә үзәгендә беренче катта күргәзмә сатудан сатып ала ала. Кире урыны Автозавод проспекты ягыннан. Монда төрле зауыкка бай ассортимент тәкъдим ителгән ак балык, палтус, тунец, белуга, кежуч һәм башка төр балыклар. Барлыгы 35 төрдән артык. Камчатка балыкларының иң популяры әлбәттә чавыча. Айруча тәмле булуыннан тыш Сөләйман балыгы патша бикәсе бик файдалы да. Буквально 1-2 бутербродика энергии на целый день. Ведь она богата витаминами, микроэлементами, омега-3, омега-6. Очень вкусная нежная рыбка. Какланган һәм аз тузланган, салкын һәм кайнар ысул белән ысланган. Аны шия, алмагач яки зирек агачы опилкаларында ыслыйлар. Шуңа күрә төсе матур һәм хуш исле килеп чыга. Һәм әлбәттә яңа әзерләнгән кызыл уылдык мөһим урын алып тора. Мы сколько живем, сколько приводит, столько едим. Мы с Мурманска рыбу все знаем и вот так от души денег не жалеем. Да я каждый раз у них беру. Зимой постоянно и вот и у этих мальчиков уже второй раз беру. Нравится мне рыба. И вот так что все хорошо, все прекрасно. Рекомендую. Мы берем большими порциями, их замораживаешь сразу в холодильнике, морозилку ложишь. Когда надо, достаешь, отрезаешь и ешь. Также можно икру, также все это. Пока не приезжает, у нас уже есть. Я уже все пробовал, поэтому другой взял попробовать. Что сегодня взяли? Ой, мерку. Ерак көнчыгыш диңгез продуктларын Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсендә Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Кире урыны Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 июня. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Все для вашего дома в мебельном центре Соло. Кухни, диваны, гостиные, детские матрасы, текстиль. А еще Соло снова дарит подарки. Главный приз – диван. МЦ Соло 4110А.